Атна дәвамында табибларның гап-гади гигиена кагыйдәләрен үтәргә өндәве юктан түгел. Соңгы 100 ел эчендә безнең ил халкы 100 төрле чир кичерә. Тиф, холера, менингит, чәчәк һәм тагын әллә нәрсәләр. 20-нче гасыр ауруларының килеп чыгуына беренче чиратта антисанитария сәбәпче була. Шәһәрдә дезинфекция камералары, авылда карантин, шәхси йортларда халык медицинасы. ТССРның 100 еллыгы сәхифәсендә бүген безне 100 елда санаган аурулар тарихы һәм аларны дәвалау үзенчәлеге. Кырсак тифы, ваба, тимгелле тиф һәм башка йогышлы авырулар. ТССРның 20-нче елларында халык ачлыктан интегүдән тыш шундый чирләрдән дә җәфа чиккән. Халыкны масса күләм дезинфекцияләү өчен мунчаларга алып килгәннәр. Шуңа күрә аларга менә мондый чират җыелган да. Ләгән, себерке, дезинфекцияләүче камералар шундый усуллар ярдәмендә хәтта педикулезны да җиңә алганнар. Трахома, күз авыруы, башка социаль авырулар, туберкулез, венерологик авыруларда киң таралыш була. Моңа чәчәк авыруы өстәле гражданнар сугышыннан соңгы миграция, ачлык, иммунитет булмау ТССР халкын шундый эпидемияләргә китерә. Ул чакта бердән бер чара детрит порошогын да баласының ярасыннан кире юдыртып алган ата-ана булган. Хөкүмәттәгеләр шулай дәваларга түгелә, үтерергә тели дип уйлаганнар. Шуңа күрә авыру белән генә түгелә, вакцинага каршы торучы укымышсызлар белән дә көрәшергә туры килгән. Развернули сеть лечебных учреждений и столовых по республике. И прежде чем ребенка прикрепляли к столовой, он обязательно должен был получить прививку от различных заболеваний. Шундый усул белән дистәләгән мең баланың гомерен саклап калалар. Чәчәк авыруын детрит порошогы белән җиңсәләр, Сук районы киметү өчен 1922 елда Казанда Трахома институтын ачалар. Бүген ул Адамюк исемендәге офтальмология хастаханәсе. Йогышлы авырулар кытыруының икенче дулкыны сугыш елларына туры килә. Антисанитария, шул ук ризык һәм дару җитмәү, пенициллин белән Америка антибиотиклары булмаса, сугыш елларында үлүчеләр тагын да күбрәк булыр иде, ди тарихчы Рафаэль Шайдуллин. Бөек Ватан сугышында аның бабасы септик ангинадан үлә. Әлеге зәхмәт кешеләрне авыллары белән кырган. Бабасының каберен дә таба алмаганнар, чөнки өсте-өстенә җирләгәннәр. Нәрсә ул калансы киләсең ул авыру? Мәсәлән, башактан. 1943 елда 9-нчы кырдагы башакны җыеп бетерә алмаганнар. Ул калган. Мартта инде балалар, хатын-кызлар 44 ел мартында кар регәч кырыларга барып башаклар җыйганнар, шул башакларны ипиләр пешергәннәр, шул ипиләр менә шул башакларда агу булганнар. Шуның агуланып шактый кеше вафат була. Ашамыйча яшәп булмый. Шулай авыру хайваннарны ашап, Сибир язвысы да килеп чыга сугыш елларында. Бүген өйдә утырсалар, элек хасталарны карантинга, амбарларга япканнар. Мамадышта яшәүче Нина Захарова әле дә хәтерли. Бөтен авылларын бизгәк авыруы, ягъни малярия йыккан. Там лежала, я помню, это хорошо, мне било уж под одеялами. И потом вот таблетки уже не помогали, ничего. Сколько уж я там лежала, я не знаю. Әнисенә кемдер яхшы киңәш бирә, ат тиресе суын сыгып эчертергә. Шуны йотып исән кала да. Мондый уникаль давалау очраклары сирәк булса да ярдәм иткән. Эпидемия белән көрәштә хафага бирелмәүләре таң калдыра. Тогдашний менталитет крестьянского населения, он предусматривал достаточно спокойное отношение к заболеваниям, в том числе и к смертности. Как говорится, Бог дал, Бог взял. Сейчас у нас менталитет уже намного изменился. Сугыш бетеп дистә еллар үткәч кенә медицина көчәя, шулай да яңа эпидемияләр килеп чыга тора. 60-нчы елларда ТССРга зур һәм тимгелле тиф әйләнеп кайта. 1961 елда сары авыруы, ягъни гепатит белән 9000-гә якын кеше зарарлана. 62-дә грипп белән ОРЗ кытырып миллионга якын кеше авырый. Жилтуклар чыкты. Аннан соң чәчәк чыкты. Көр дигән кызамык нәрсә чыкты. Биектауда яшәүче Әминә апа әле дә хәтерли ул елларны. Мен помню, ике малайыма да кып-кызы булып, кызыл салфетка кебек, менә җәймә кебек алажандылар. Ну, ул вакытта ни машина булмады. Врачларга җиргә име җәяү җирделәр алар. 21-нче гасырның исә иң истә калган вакыйгаларның берсе ул Казанда ваба авыруы, ягъни холераның кытыруы. Соңыннан Әлки һәм Биектау районнарына кадәр барып җиткән әлеге чир Азина бистәсендәге гап-гади сулыктан башлана. 2001 елның июль ахырында биредә 3 яшүсмер пычрак суда кыйна. Инде төнлә үк эчесендә йогышлы авырулар хастаханәсенә озаталар. Именно отсюда, как считают эпидемиологи, минувшие выходные распространилась инфекция. Беренче максат
таралырга бирмәү. Бүген Иҗтимагый палата рәисе Зилә Вәлиева улы елны холерага каршы көрәш оператив штабы җитәкчесе була. Башта Казанда бер ир үлә, нәтиҗәдә 52 кеше йоктыра. Халык краннан су эчәргә дә курка башлый. Шулай да республика керткән кискен чаралар ярдәмендә инфекцияны 2 ай эчендә җиңәләр. Һаман рәхмәт белән Геннадий Григорьевичны искә төшерәбез. Россиянең ул чактагы баш табибы, санитар баш табибы, ул безгә үзе килеп бер ай безнең белән яшәп, киңәшеп, үзе күп җирләргә чыгып йөрде ул. Если уж сравнивать, то, скорее всего, нужно сравнивать с тем, что называется испанка. Бүгенге коронавирусны медицина университеты ректоры беренче бөтен дөнья сугышындагы испанка белән чагыштыра. Шундый ук пандемия масштабын алган гриппның катлаулы һәм куркыныч төре булган ул. Әмма 100 елдан соң күп нәрсә үзгәрде. Конечно, сейчас человечество вооружено совершенно по-другому. У нас гораздо больше уверенности в том, что мы сможем противодействовать этой новой инфекции. Нинди генә эпидемия булмасын, Тассыр халкы бер кайчан да югалып калмады һәм вакытында чарасын күрә белде. Катлаулы вазгыятьтә иң мөһиме табиблар киңәшләрен исәптә тотып, хафага бирелмәскә һәм гап-гади гигиена кагыйдәләренә җитди карарга. Шул ук кулларны һәрдаим юып торырга, кеше күп булган урыннарда битлек кияргә, һәммә бездә булдыра алган гап-гади әйберләр бит. Мамадыш, Биектау, Казаннан Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.